Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hürmetli televizor караучылар. Бүгін 5 апрель дүшәмбе. Мин Эльза Ахмеджанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган тамашачыларга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда алдагы минутта булыр. Берләшкән Милләтләр оешмасы 5 апрельне халыкара әхлаклык көне дип игълан итте. Әхлакый принципларының алтын кагыйдәсе кешеләргә карата мәрхәмәтле булу, үзара булган мөнәсәбәтләрне дус һәм ихтирамга нигезләнеп төзү. Һәр елның 5 апрелендә халыкара аш көнен билгеләп үтәләр. Аш сүзе суппа сүзеннән килеп чыккан. Кайсы ашның иң тәмле һәм файдалы булуы билгесез. Бу очракта шәхси үзенчәлекләргә таянырга киңәш ителә. Газета, журнал укучыларын нинди сораулар күбрәк борчый. Республика тормышы һәм иң актуаль темалар турында матбугат күзәтү рубрикасында булыр. Татарстанда чыгучы кайбер басмаларга Миңназым Сәфәров анализ ясый. Xayrlı kün mühterem тамашачылар. Татар матбугаты нәрсәләр турында яза дигән сорауга җавап бирүебезне дәвам итәбез. Хәер сораучыны күрсәгез, аңа гаепләмичә генә ярдәм итегез дип өйрәтәбезне ислам дине. Тик торган аңа берәү дә урамга хәер истәргә чыкмый бит. Ләкин бүген булай эшләү бердә дөрес түгел икән. Беркайчан да акча бирмәскә, халык кызганып акча биргән саен, әлеге эшкә мәҗбүр ителгән бәхетсезләр саны артачак кына ди. Кыллыкка эләккән кешеләрне коткару белән танылган волонтер Юлия Хакимова Ватаным Татарстан газетасы хәбәрчесе. Волонтер ул ирекле рәвештә җәмгыятькә файдалы эш башкаручы дигән сүз. Баксаң, кулларын сузып торучыларның артында кымсыз һәм кансыз бәндәләр генә түгел, аларның туганнары, хәтта уллары, кызлары да була икән. Юлия ханым безне битарафлыкка чакырмый, киресенчә, аларның хәленә кирип, кылачлырак ярдәм итәргә, хәер сорашуга китергән сәбәпләр белән көрәшергә чакыра. Бу фикер белән дә килешергә дә, килешмәскә дә була. Ләкин моның өчен иң элек Ватаным Татарстан газетасындагы хәер сорашу чарасызлыктанмы, файда эзләүдәнме дигән язманы укып чыкмыйча булмыйдыр. Балык бага тоталмаганына гаҗизләнгән үрдәк аптырагач күлгә арты белән чумып карый икән. Шәһри Казан газетасында алдан артка куеп чыгып карарга булган. Ягъни газетаның соңгы бите беренчегә, ә беренчесе соңгы биткә күчкән. Безнең өчен газета укучының сүзе закон. Күпчелек 16-нчы биттән укый икән бит безне диелгән редакция аңлатмасында. Моны газета укучылары 1 апрель шаярту дип кабул иткәндер. Газетаның эшке битендәге игътибарга лаеклы язмага килсәк исә, авыл ипотекасын ничек алырга дигәнем. Әлеге арзанлы ипотеканы Татарстанда гына да 1600-дан артык гаилә алган икән. Бу язманы укып чыкканнан соң аларның саны тагын да артыр. Милләтебезнең алтын баганаларыннан саналган галим академик Илдус ага Таһиров Мәдәни җәмгыять газетасында җан авазы белән татар берлеге турында сөйли. Һәр яклап милләт карата барган һөҗүмнәрне кире кагу өчен шундый абруйлы, тәҗрибәле шәхесебезнең сүзенә колак салу бер артык булмас. Бер булып, какшамас булып яшәү өчен һич югы татар матбугатын укырга кирәк. Исәнлектә күрешик. Тур эфирдә хәерле көн Татарстан тапшыру. Барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Гармонар ясаучы оста Айрат Харисовның уен кораллары Татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә хезмәт итәләр. Яраткан эшенә ул 30 елдан артык гомерен багышлаган. Гармонар ясаучы һөнәрнең киләчәге бармы? Бу һәм башка сорауларны мин останың үзенә юллыйм. Бүген студиябызның кунагы һәм шушы көннәрдә 60 яшьлек юбилеен билгеләп үткән. Хәерле көн, Айрат әфәнде, исәнмесез? Самсыз. Беренчедән сезне әле күптән түгел узган юбилеегез белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. 60 яшьегезне тутыргансыз, саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы телибез сезгә чын күңелдән. Рәхмәт. Ә сез бит Айрат әфәнде беренче һөнәрегез буенча рәсем укытучысы булгансыз. Ә ничек гармон ясаучы булып киткәнсез? Кадәм Башкорт дәүләт педагогия институтында художественная графика факультеты укып чыктым инде. Аннан инде мин рәсем, труд һәм ширшине укытучысы булып. Шул вакытта инде мин менә диплом итеп алдым инде. Татар гармон ясау буенча инде тема алдым. Һәм инде беренче гармонны мин шул диплом итеп башкарып чыктым. Һәм шул кадәр мавыгып киттегез, бүгенге көнгә кадәр шуның белән шөгыльләнеп дәвам итәсез. Аллага шөкер, 30 елдан артык шуның белән шөгыльләнәм. Әйе. Сез бит Башкортстанда туып үскәнсез, ә менә Татарстан белән дә ниндидер тыгыз элемтәдә торасыз. Шул турыда да әйтеп китсәгез иде. Ну, әлеге шул элемтәләрне шул гармон аша барлыкка килгәндер дип уйлыйм, чөнки инде ул тәлгән гармон бит инде ул Татарстанда гына түгел, Башкортстанда, башка төбәкләрдә дә халыкларда киң таралган.
Енді Қазанға келіп шығуым енді болды, енді ол мына біздің бірінші тапқыр шақыру шәһәр мэрі Сораресевичтен болды, енді ол талянарны көргәч енді шушы талянарны Қазанда эшләтү теләге тудаңарда һәм анда енді мәдәният министрлыгы да кушылды. Һәм енді мен 10 елдан артык Казандамын. Ничә гармун бүгенге көндә сезнең Казанда, сез безнең Татарстанда хезмәт итә, сез ясаган? Мен аның дөрес тургын әйтеп инде түгел генә әйтеп әйтә алмыйм. Менә мен әйтергә әйтә алам инде. Узак елны менә безнең Татарстанның 100 еллыгына мен 100 гармун ясап бирдем. Бу инде президент Рөстәм Нургалиевичнең тәкъдиме буенча инде менә әле эшлим. Татар конгрессының сорауы буенча алар уже төбәкләргә таралачак бу гармуннар. Булай инде берничә йөз. Хайран инде. Хайран. Хушлашу гармуннарыгыз белән авыр түгелме сезгә? Гармуннар хушлашу дигәндә әлбәттә эшләргә шәрпсен тырышып эшлисең бит инде. Мен ничек дип әйтим, гармуннар менә без әле эшләгән гармуннар бар. Үз телләрен үзем ясаган телләр бар, һәм инде әзер телләр белән ясаган бар. Менә күләмдәге гармуннарны без әлбәттә эшләдек инде әзер телләр белән. Мен өчен Чехиягә барып бирдем, аннан алып кайттым телләр һәм алар белән җыйдык. Инде үзең менә минем эшләнгән үз куллары белән көмеш телдән инде алар әлбәттә якынрак. Бу чын көмештән эшләнә. Чын көмеш дип әйтеп булмый, ул технический серебро дигән дөрес әйтсәк, ул мельхиор. Мельхиор, менә бу телнең материалын миңа исән чакта үземнең остазым Җиләр абзый Мөхәйров биргән иде. Яның климосы да бар. Анда 1887 мен ул климосын да гармунның тышына беркетеп куйдым. Бик борынгы анда ике башлы бөркет теге патша вакытында эшләнгән алынган медальләрнең даже еллар язылган. Инде шушы материалда мин эшләдем инде аны. Бу шәхси үзегез өчен эшләнгән гармун булып чыгамыз. Бу минем достым Алмаз дигән достым эшләтте Казанда инде ул үзе дә кызыксына бу гармуннар белән инде үзе шул уйларга әйләнде. Үзенә дип инде махсус шушындай булса әле таби дип инде бу әйтергә кирәк бердән-бер экземпляр мондай. Менә остазыгыз турында әйтеп киттегез. Сезнең үзегезнең остазыгыз булган, сез аны бүгенге көнгә кадәр җылы хисләр белән искә аласыз. Әлбәттә, минем остаханага кергәч тә иң башта аның фотосурәте каршы ала һәм минем әйтергә кирәк һәр эшне ул карап торган кебек. Бәя биреп торган кебек, илһамландырып торган кебек. Бәя да теге ответственность этасын ул карап торгач инде яхшы теге начар эшләп булмый. Инде мин сөйләшеп алам, дип әйтәм. Җиләр абзый дөрес эшлиме дип тә инде үземчә инде. Әлбәттә, мин бөтен һөнәрнең менә шушы һөнәрне сөйләү минем әлбәттә Җиләр абзыйга рәхмәт итәмен. Урында җибәктә булсын инде ул үзак яшәй алмады, но менә бөтен мин аның 2 ел Шалы шәһәрендә мин аның фатирында яшәп, аның белән инде менә бөтен тел кагуларын, эшләүләрен озагына хәтта өйрәндем дирәгә була. Ул вакытта мин үзем уйный белмидем. Мин гармуннарны күрсәтәм, ул уйный. Менә шундый бик матур диплом яклап булган иде инде. Бу бит искиткеч кызык. Үзегез уйный да белмәгәнсез. Тавышыгыз менә абсолют слух дип әйтәләр. Сездә ул бармы? Гармоннар ясаганда ул мөһимме? Мөһим, но ул вакытны мин әйтә алмыйм, что мин ул вакытны абсолют тавыш булган, чөнки бәлки чакта минем гармон бар иде, әтки безгә гармон алып бергән, әлбәттә. Үзе ул уйнады гармонда. Мин аңа соңдан менә ничә бер гармон төзәтеп бирдем, берне яңаны ясап бирдем. Исән чагында инде. Әлбәттә, ну тавышны сизә белү, тавышларны көйлә белү, эшлегенә барлыкка кирәк. Баштагы мәлләрдә мин эшләгәч, иншалладан кайткач инде Исмаил авылында мин сәнгать мәктәбендә директор, авыл сәнгать мәктәбендә директор вазифаларын башкардым. Шул вакытта инде гармуннар белән дә эшләүне туктатмадым инде. Ул вакытны телләрне эшләп гармунга куядыр инде. Озактан инде китәдер иншаллага Җиләр абзый кырына. Ул миңа төзәтеп озагына хәтле җиренә җиткереп инде, яңгырашы дөрес булсын итеп телләрне карап бирәдер. Ул киткәч мин аптырап калдым. Башта ул булганда рәхәт иде, аны үземә калды. Үземә калгач башыңа төшкәч өйрәнәсең. Менә бу гармон кабул итеп алу ничегрәк була? Менә сез гармонны ясыйсыз һәм инде тапшырасыз аны музыкантларга. Алар уйнап карыйлар, алар һәр вакытта да тавышыннан канәгать булалармы?
Әлбәттә, менә минем истә калды инде мәрхүм Рустам Валиевка мен эшләгән мәгълүматта килгәнче. Очраштыкта мин аңа тапшырдым. Туры эфирда. Сюрприз сыман булды инде. Туры эфирда. Ну, ул беләдер инде минем ул чөнки җиздер абзыйшый башлаган гармун иде. Мин аны телләрен эшләп куеп, алып килеп тапшыргач, аның менә эмоциясы инде аның тәгән ничек шатланганын мин әлдә хәтердә. Менә сезгә остазыгыз үзенең бөтен һөнәр нечкәлекләрен җиткереп калдырган, биргән, өйрәткән. Ә менә сезнең арттан килүчеләр бармы? Сезнең укучыларыгыз бармы? Әлбәттә, әгәр дә инде остамын дигән кеше телләрен үзе ясый алмаса, ул әле 109-нчы үзе оста була алмый. Чөнки әзер телләр белән ясау бер, ә менә элек бит инде бөтен осталар Үзләре ясаганнар. Менә Казанда бик күп осталар булган. Ну, Өйрәнергә теләүчеләр бармы? Укучыларга килгәндә инде теләүчеләр бәлки бардыр да. Ну, күбесе менә, ну, миннән уже өйрәнеп китеп үзләре эшләгән кешеләр дә бар. Ну, теге бөтен телләрне үзләре эшли алмыйлар әлбәттә. Менә теге әлеге вакыт үткән елларында менә эшләп киттеләр. Алар инде бүгенге көнне инде теләсәләр үзләре телен ясый алалар, әзер телләр белән дип әйтә алам. Ә инде соңдан инде теләкләре булса, әлбәттә, мин беркемгә дә каршы түгел өйрәтергә. Тапшырып калдырырга имеш шушы һөнәрне. Әйе. Ә сез бит Айрат әфәнде барлык гармуннар белән дә хушлашмыйсыз. Барсында сатмыйсыз. Менә бу Николай Губенко белән булган бер кызык шундый хәлне укыган идем. Аны да сөйләп китсәгез? Ул Мәскәү шәһәрендә булды, анда выставкага чакырганнар иде гармуннар белән. Анда ул выставка кешеләр күп булды, анда Кобзоннар, кемнәр анда уйнады, карап. Шуннан соң вот Николай Губенко инде әйдә бу шушы гармунны сат әле дип әйткән иде инде. Мин ул вакытта минем әткәйсән, мен әйтәм, юк шул, мен әйтәм, мин сезгә ул адресларны алды, телефоннарны алды, мин сезгә икенчене ясыйм, монсы минем әйтәм, әткәйгемнең туган көненә ясалган гармун дип сатмадым. Ул гармун әлдә үземдә, ул инде безнең гаилә булып санала. Хәтта инде мин аңа әткәйгә инде туган көннәрендә эшләп биргән гармуннар төзәтеп бирдем, дөресрәге. Искеләрне яңартып биргән гармуннар, ул соңдан ул һәр үзләренең оныкларына бирде. Бер гармунын берсенә менә шулай таратып бирде. Һәрбер безнең гаиләдә дә инде теге туганнарда әткәйнең гармуннары саклана. Ә сез үзегез һәр эшләгән эшегездән канәгать буласызмы? Менә яңгырашыннан уйнап карагач. Канәгатьлек, ну, төрлечә була инде. Мин әле барыбер үземчә менә 30 ел эшләсәм дә, әле иң яхшы гармунны ясадым дип әйтәм. Әле алда. Юк. Кызык. Чөнки әгәр дә мин менә бу гармун яхшы булды дип туктасам, мин үземнең үсүемнән үсеш тукталачак. Мин әле алдагы гармуннар минем эшләгән сайын яхшырып бара дип әйтергә кирәк. Заказларыгыз да күп бугай. Заказлар әлбәттә бар. Ну, мин әле теге шәхси заказлар белән бик шөгыльләнә алмадым. Бу олы күләмдәге заказ булгач инде. Менә әле инде барлар, чөнки минем гармуннар ул Самарада да, Киевта да, Йошкар-Ола. Бу менә әле минем бик телевизордан күрдем, Рустам Дургалевичне каршы алдылар Бурятияда. Аны мин ясаган гармун белән каршы алдылар. Әйе, менә шуны сорамакчы идем. Үзегезнең гармуннарын таныйсыз димәк. Әлбәттә. Үземнең гармуннар менә әле тоже районнарда күренә башлады. Хәзер Аллага шөкер эшләгән гармуннар балалар кулында, ансамбльләрдә әлбәттә үзем мин гармунны таныйм. Айрат әфәнде, бәясе турында әйтсәгез буламы? Бәяләр булай теге менә әле без заказга эшләдек, 60 меңнән башлана. Иң кечкенәләр түгел, менә әзер телләр белән инде. Куллар эшләгән телләр әлбәттә кыйммәтрәк. Кыйммәтрәк була инде. Кызык. Әйдәгез, менә бу безнең истәлдә торган шушы тальян гармунның үзенчәлекләре турында сөйли әле. Монда мин орнаментларында күрәм. Бу татар безгә хас булган орнаментлар. Татарга да башкортка да инде шулай бит. Анарсын ниндидер менә бүгенге көнгә туры китереп, ниндидер стразлар да ябыштырып куйгансыз бит әле монда. Әлбәттә, мин әйтәм инде, тальян гармун ат дигән зброя кебек ялтырап калганнарны ярата дим инде. Электән бит шулай әйткәндә. Ну, татар сәнгатендә әйтергә кирәк инде. Тоже менә асыл ташлар, анда җиз, көмешләр куллану, тимер, әтәек металл белән кушып эшләү булган. Но бу гармунга килгәндә инде монда менә кулланылды инкрустация менә монда шпон белән инкрустирование эшләнгән бу. Буялык кына эшләнмәгән, инкрустация белән эшләнгән. Шпон буенда агачтан эшләнгән. Шпон агачтан бер юка бер слой инде әйтәек.
Менә шуңа күрә монда кулланылган инде төсләр менә как бер единый колоритта монда саргылт, шундый сары, кара, коричневый төсләр инде. Ә моңа инде сезнең беренче һөнәрегез ярдәм итә, шулай бит? Әлбәттә, һәр бит менә монда тагын әйтергә кирәк, орнаментлар мен кулланырга тырышам, татар орнаментлары инде, татар орнаментлары менә инде ул орнаментны үзенең төп өлеш итеп алдым, бөтен гармунда да ул минем мин аны дөрес әйткәндә Кылшариф мәчете каршындагы таштан күрдем дә бик матур татар орнаменты, мин аны үзем стилизовать итеп инде, үземчә җайлаштырып, шул элементлардан җыеп, аның безнең монда капкашында инде кулланыла татар орнаменты. Ул барыбер әз булса да татар рухы, татар төсе бирәдер дип уйлыйм инде. Сыздырып җибәрик? Кулдан килгәнчә инде. Киләдер. Мен һәр вакыт әйтәм, гафу итегез, мин гармунда уйнаучы түгел. Гармуннарны ясаучы гына дисезме? Күңелләр тулып китте. Шул кадәр матур булды. Менә тирре тавыш ишеткәч бигрәк тә күңелгә шулай якын килә икән. Һәрбер эшегезгә күңел җылысын ясап эшләгәндә генә шундый матур нәтиҗәләргә ирешеп була торгандыр инде. Шулай бит? Әлбәттә, ул мен әйтәм инде менә дулкындыргыч самый иң дулкындырган вакыты инде гармунның телләрен эшләп куйгач, алып, аның менә телләрен төзәтеп беткәч, беренче тапкырына шул тартып сызылып җибәрүме? Ул теге яңа туган баланың тавышы чыккан кебек. Шулай, әйе. Бик зур рәхмәт сезгә. Шул кадәр матур һөнәрегез ул дәвамлы булсын иде. Укучыларыгыз күп булсын иде. Менә шулай тальян тавышлары безнең күңелләребезне һәр вакытта да күтәреп торсын иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.